Сәлем дуслар. ТМТV каналында мин Ирке. Әйе, эфирда шоу-біз тапшыруы. Ең қойнар жаңалықлар, қызықлы репортажлар топланған. Сіз биреде, демек, башлыйбыз. Киттік. Тапшыруыбызны башлар алдыннан 15 апрель күні узачак Татар музыкаль телевизион премияларын тапшыру тантанасы хакында исегезгә төшерәм. Бу көнне пирамида күңел ачу залында кызу булачак. Чөнки биредә иң шәп җырчылар, популяр хитлар Татарстан Республикасының танылган шәхесләре җыелачак. Әлеге вакыйгадан читтә калма. Безнең белән күңел ач. Билетларны kassir.ru, концерт.ru сату нокталарында алырга мөмкин. Кил, күр. Безнең белән күңел аш. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Рәвешләр юмор театры Казанны шартлатырга әзерләнә. Алар Казанны көлдертеп шартлатмакчы. 11 апрель көнне филармония концертлар залында җынлы концерт узачак. Эш авыртканчы киләсегез, рәхәтләнеп җырлап утырасыгыз килсә, билетлар алырга барыгыз. Егетләр, кызлар, сезнең өчен бик кызыклы концерт программасы әзерләгән. Җырчы Чәчкә тамашачыга бүләк ясый. Сольный концертын оештыра. 30 март 19 сәгатьтә филармония концертлар залында узачак тамашада танылган хитлар, җанлы аралашу булачак. Килми калмагыз, Чәчкәгә чәчәк бәйләмнәрендә онытмагыз. Ой, артларымнан калмыйсың. Ой, әмин ялындырам. Bir taqır, avuz pişkə şanlıysan. Işanmayım, yegit halkına. Şuna da özümni yaratam. Özümşə yaşayım min hazır. Diləsən, yarattırır gariza. Diləməzsən, şallamın nəzir. Sen benim birinci məhəbbətim tügül. İkinci, üçüncü, belki cidinçidir. Ümitlenip yürüysün, ardına kalmışam. Прости, дорогой, min özümə xuşam. Он 8 март көнне Уникста татарча солянка концерты узачак. Әлеге концерт гадәти булмаячак. Көтелмәгән дуэтлар, танылган хитлар, супер концерт программасы әзер. Билетлар алырга ашыгыгыз. Белешмәләр өчен телефон шул ук 297 43 77. Яшьли сөйгәннәрен ташламагыз. Яшәү рәхәт дөньяда. Көлмә һәм башка җырларны башкаручы Мурат Гайсин яңа заман дип аталган шоу-программа уздырачак. Тамаша 24 февраль көнне кичке сәгать 7дә филармония концертлар залында оештырыла. Килми калмагыз. Мурат сүзләренчә, концерт бик кызыклы булачак. Берәүләр китә дөньядан, кемнәрдер килә җиргә. Бауынга күчкән гомерләр бирә безгә. Исән чакта кадер җитми, соңыннан үкендерә. Кемдер килә, кемдер китә, онытмыйк беркемне дә. Кайларда сез якыннарым, иң газиз кешеләрем. Киткәннәр җмакта микән, кайда сез? Исәннәрнең кадерен белеп, тату тормышта яши. Язмышы кал көннәрең калмасын. Көтәсездер инде. Премьера карыйсыгыз киләдер. Ай, әлбәттә. Сезнең өчен яңа матур клип әзерләп куйдым. Хәзер сезгә дә күрсәтәм. Игътибар экраннарга.
Басып өтмейсің Әлі шылап көрмейсің сен Әлі үрір дейсің Бір қарасаң көзлеріме Көзлерің ала алмасың Менің отым сиңа қабар Яратмай қала алмасың Бір қарасаң көзлеріме Көзлерің ала алмасың Менің отым сиңа қабар Яратмай қала алмасың Көзлеріме қара әлі Сыйдыра түгеліп Біреуні де ярата алмам Сені яратқан кебек Бір қарасаң көзлеріме Көзлерің ала алмасың Менің отым сиңа қабар Яратмай қала алмасың Бір қарасаң көзлеріме Көзлерің ала алмасың Менің отым сиңа қабар Яратмай қала алмасың Үзләмәдән, күзләмәдән Миндәйне таба алмассың Дөньяда берәү генә мин Яратмай кала алмассың Бер карасаң күзләремә Күзләрең ала алмассың Минем утым сиңа кабар Яратмай кала алмассың Бер карасаң күзләремә Күзләрең ала алмассың Минем утым сиңа кабар Яратмай кала алмассың Минем утым сиңа кабар Яратмай кала алмассың Яратмай кала алмассың Яратмай кала алмассың Ә бүген безгә Дамир 2 репортаж әзерләп куйган. Кайда, нишләп йөрде икән егетебез? Хәзер белербез. Репортажны карыйк. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген Юркин паркта. Һәм инде бүгенге героебыз белән, кунагыбыз белән таныштырасым килә. Татар эстрадасында танылып килүче, популяр булырга теләүче Алмаз Хәсәнов. Алмаз, сәлам. Сәлам, Дамир. Ничек хәлләрең? Әйбәт кенә, үзегез? Әкрен генә, Аллага шөкер. Дуслар, без бүген инде Юркин паркта тауда батрушкалар белән шуачакбыз, динозаврларны караячакбыз. Син әзермесең? Әйе, әзер. Гомумән, кышкы ял төрләренең кайсыларын яратасың син? Авылда инде, авылда ял теге бушрак вакыт булса, мин күбесе авылга китәм. Ни өчен дигәндә, теге безнең авыл ерак, теге гел кайтып булмый, шуңа күрә авылга кайтып, тегендә ярдәм итеп, шул кар кырып, ял итәм инде. Шәкене инде, пишән чабып, Син инде яллар үтә. син инде шын авыл малае. Шән авыл малае. Ә булай теге шәһәрдә булганда таудан шуырга, шаңгыда шуырга вакыт тапмыйсыңмы гаилә белән? Гаилә белән әле чыккан юк. Ни өчен дигәндә, бәлки улыбыз бар, шуңа күрә гел өйдә, шушы улыбыз белән пока өйдә. Ял, менә үзенә күрә бүген ял була инде монда. Синең инде улыңа ничә ай? Улга минем 40 көн булды. Хәзер без синең белән килеп җиттек. Тау шуырга, батрушкаларны табырга кирәк. Киттек әйдә. Шуып карыйк. Киттек. Хәзер инде без синең белән тарзанка дип атала торган әйбергә барабыз. Менә шундый җептән аска таба шуып төшәчәкбез инде.
Достар, инде без икенче пунктны үтәдек. Иң куркынычлы иде бугай, баштан. Башта куркыныч, ну былай вообще рәхәт, шәп. Инде ышкындырып җибәргәч, аска таба төшеп киткәндә уже аңладың куркыныч түгел икәнен. Рәхәт кенә килеп күрегез достар. Достар, хәзер инде без Алмаз белән 3нче пунктны үтәргә киттек. Без хәзер картинка керәбез. Безнең артан карагыз. Аса куркыныч түгелдер бит инде. Юк, ансы куркыныч түгел. Киттек. Алмаз белән инде менә шулай күңел ачып утырабыз, сөйләшәбез. Алмаз инде баяда әйткәнең горурланып сөйләгәнең инде 1 ел инде син 1 елдан артык гаилә кырып җибәргәнеңә. 6 декабрь көндә синең улың дөньяга керде. Исеме Булат. Менә аның турында да сөйләшеп алыйк әле. Ничегрәк ул менә әти булу? Яшь әти балу беренчедән инде әзгенә авыррак, но теге өйрәнәбез инде. Бала белән бергә өйрәнәбез. Менә улыңны беренче тапкыр күргәч, күп кенә кеше әйтә, мин баланы беренче тапкыр кулга алганда шуңкатлы курыктым, дулкынландым, йөрәк үзеннән үзе теге каты тибә иде дип. Синдә шулай идеме? Больницадан чыгарганда теге иң беренче тоттырып куйдылар. Ул бит әле камыр кебек анда. Башында тотмый, бер итмей. Әзрәк итмей, хәтта минем фотоларда бар куркып төшкән илдер. Курыктыгыта инде. Бала, беренче баланы кем булуын теләгәнең? Малаймы, кызмы? Син теләгәнең булдымы? Мин теләгән булды. Минем хатын кыз теләгән иде, әмма ләкин малай туды. Мин инде шатландым. Алмаз, менә һәрбер әти инде кичкенә бала улы тугач әйтә, менә минем улым Алла бирсә спортсмен була, яисә биюче, яисә боксер булырга тиеш дип. Кичтән генә булса да әйтмәсә дә уйлап йөри инде. Синдә дә шундый теләкләр бармы? Кем булып күрәсең син үзеңнең улыңны? Но, җырчы булмый инде, точно әйтәм. Ни өчен дигәндә теге хәзерге заманда авыр. Беренчедән финанс күп кирәк, шуңа күрә икенче профессия буенча. Үзе теләсә, син әйтә алмыйсың инде. Үзе теләсә дә инде бикерзә алмасмын, наверное. Ну, үзкәч карабыз инде. Авыр булды инде сиңа үзеңә дә гомумән. Авыр инде. Арттан төртүче кешеләр булдымы? Арттан төртүчеләр бар инде, бүгенге көнгә кадәр бар. Аларга менә зур рәхмәтләрем. Минем инде беренчедән мин Туймазы да абзыем бар, Рамил абый, Рамилга зур рәхмәт. Икенчедән менә әле достым Булат, аңа зур рәхмәт. Ул ны поддерживать итә, бергә эшлибез. Ул инде финанс яктан ярдәм итү керәме шунда? Финанс яклап әйе. Менә белгәнемчә инде син хәзер теге гаиләне әкрен генә калдырып торыйк, аннан соң кайтырбыз. Концертларга килгәндә син инде Башкортстанда күбрәк теге популяррак концертларны оештырасың һәм зал җыясың. Шулаймы? Әйе. Күбесенчә Башкортстанда беренчедән якташлар. Шуңа да безнең анда күбесенчә беләләрдер инде. Аннан соң инде теге туган якта кайткач теге рекламада бирәбез, якташыгыз Алмаз Хасанов кайта дисәләр. Яшендә может Кызылсынта килер тамашачы. Ну, анда күп популяррак. Хәзер Татарстанда да шулай ук үзеңне теге танытырга телисең инде. Татарстанда Аллага шөкер менә таный башладылар. Барс медиа компаниясе белән эшли башлагач, Аллага шөкер кайгына менә банкетлардан иләрдә булса, концертларда биреп алдык менә яңа ел бәйрәмнәрендә. Аллага шөкер заллар тулды. Менә хәзер инде әкренләп районнарга Арчалар, Алексеевскаларны алдык, көннәр алдык. Анда булачакбыз. Болай заллар тулмаган шаклар буламы ул гомумән? Заллар тулмаган шак була инде. Ул теге иң менә нәрсә әйтәсе килә, иң борчылганы 30-40 кеше килә утырса. Ул бит теге бөтенесенә шыгрым тулы зал йөрмәй бит инде. Ул бүгенге көндә менә мин шат булыр идем менә Татарстанда беренче концертка 100ләп кеше булса да килсә, бик шат булыр идем. Менә 30 кеше, 30дан азрак кеше булса, син үзеңнең программаңны куеп, җырлап китәсеңме? Яисә инде апойтыгыз менә шулай әз кеше килде, мин кайтып китәм дип җыенып китәсеңме? Юк, килгән әгәр без барган булсак анда, без инде барып куярга кирәк. Ул килгән тамашачы килмәгән тамашачы өчен виноват түгел. Менә гастрольләр хәзер таный башлылар дисең, әкрен генә концертлар белән чыгасың. Хәзер синең иң танылган җырың, популяр җырың нинди җыр ул? Минем инде клиплар күп. Берсен әйткәндә, без менә Татарстанга күбесенчә раскруткага бирдек. Ул сагынуыңны беләм дигән җыр. Бик еш күрәм сине төшләремдә. Кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып,
Иске түшірәсің, күрәсің Өткенләріні ойлап мұңсуланып Иске түшірәсің, күрәсің Сағынуыңны біләм, біләм, біләм Ләкин инде юллар ябылған Барлығың бүгін жаннарыма Сағыш утты болып яғылған Мен кішіні қабаттырға тырышмайым, шуңа көрі өзімнікі қайменде тамашашына шундайын табырға тілейм, мені яратып кесіндер. Туңдың ақшысай мен қорап тұрам да. Үш өтті. Біз бүгін нендей концертті әлі? Өзің білән бәйлімісің мұна бұл жырғы мүмен? Менем дұрысына екенде өзім біле бәле түгіл. Бұл бір дос, өзі кейінде yazған ол Илдар Низамов. Ол аның нейіне нығарақ бәйлеуі. Алмас сені бұл жеріне жырла әлдегеш, мен енді башқардым. Менем мәхабәтке бәйле түгіл бұл. Сенің мәхабәтке келгенде неше ай шырашып бердіңіз той ясар алдынан? Біз қатынан Рима білән 2 еллап ердік. 2 ел ергешінде, мәйтем, өте нормально. Біздің де таныштық, жәует Шакировларда ери башладық. Танышу инде біз алдан бір-бірімізді білейік, но яқынырақ білмейше кішіні теге еріп үйді болмай. Шоңа көре нықлап, танышып өттік. Жәует Шакировларда эшләдек бірге. Зульфия һәм Жәует Шакиров, аларға зор рәхмәтләрен әйтәс килә. Анда дөресен әйткәндә олы сәхнәгә алар иң беренче чыгардылар мине. Шунда алар белән таныштып, анасы 2 еллап йөрдек. 2 елдан сайын мен предложение ясадым. Менә тәкъдим ясарга кирәк икәнлеген кайчан аңладың? Ничегрәк сиздең сен? Но мен өйдәгеләргә әйткәнем, мен 25 яшьтә мәйтәм өйләнәм. Алар инде теге 23 яшьләрдә, 24 яшьләрдә уже өйдә сорый башладылар бит. Кайчан өйләнәсең улым, нәрсәгә уйлыйсың, нәрсәгә. Мәйтәм, менә вакыт җитә, мен әйткән сүзем бар, 25 яшьтә өйләнәм дип. Менә шул 25 яшьтә өйләнеп куйдым. Римма нинди өлкәдә хезмәт куя? Рима биюче, ул Жәует Шакировларда тоже бий берде, анасы инде үзенең группада бийде, декретка чыкканчы. Димәк инде иҗат кешесе шулай ук. Әйе, шулай ук иҗат кешесе. Менә хәзер инде ул өйдә бала белән утыра. Син гастрольләрдә йөрисең. Бу күренешкә ничегрәк карый ул? Узакка чыгып китсәм, калдырга тырышам мен авылга кайтарып куярга. Ни өчен дигәндә, әни дә ярдәм итә. Бары бер үзеңә генә авыррак, бәлки бала белән утырырга. Ул бары хатын кызның эше күп, шуңа күрә теге әйберләрендә җавра кирәк, ашага да пешерә кирәк, бөтен нәрсәне йөреп бетергә авыррак. Шуңа күрә кайтарып куям мен узакка китсәм авылга. Менә өйдә кала, бала белән бит инде әниең белән, әтиең белән шунда бергә тормыш итәләр. Син гастрольләрдә. Сезнең гаилә гомумән көнләшү хисе белән танышмы? Белмим бик. Бер-беребезгә біз орысча әйткәндә доверие итәбез. Ул бер-береңне поддерживать итеп яшәсәң генә, доверие итеп яшәсәң генә яшәп буладыр. Но әле безнең стажда бик күп түгел дигән кебек. Шуңа күрә безнең Аллага шөкер әле. Әйбәт, яхшы. Болай синең гомумән иҗатыңа ничегрәк карый? Тәнкыйть яудыргалыймы менә теге? Менә бу җире туры килми, тегесе, менә бу җирне булайрак башкарырга кирәк дип. Шундыйрак темаларга сөйләшәсезме? Әйе инде, без беренчедән менә җырлар буенча эшләгәндә репертуар иткәндә мин теге үземә ошый икән, аннан соң хатынга да тыңлатам. Мен композиторларга күрешәбез. Аннан соң алып кайткач җырны хатынга тыңлатам. Ничек. Ну, бер-беребезгә сөйләшеп, менә может хатынга ошамаска, миңа ашарга, хатынга ошамаска может. Ул вакытта инде мин ул җырны әзрәк уйлап торам, эшләтергәме бу җырны, бу җыр өчен түгәргә буламы, юкмы дип. Менә хәзерге мизгелдә син әкрен генә шулай теге популярлаша барасың. Гомумән җыр белән, моң белән ничегрәк бәйләсен, ничегрәк башланып китте бу? Мин дөресен әйткәндә яшьтән үк җырламадым. Мин җырлый башладым 5нче класстан соң наверное. Теге минем әтияни үзләре җырлыйлар, теге табыннарда инде. Алар җырлагач мине клуб директоры чакырып алды да, Алмас синең бит әтиянләрен җырлый, син җырларга тиешсең бит, әйдә әле җырлап каралы менә шундый бәйрәмгә ниндидер бәйрәмгә чакырдылар. Ул вакытта менә мәрхүм Василий Фаттаховның популяр җыры Туган ягы иде. Иң беренче башкарган җыр, мин яратып башкарайм ул җырны, Туган ягны башкардым. Шуңа аранжировка эшләтеп, авылда шуны башкардым. Алмаз, гаиләгезгә килгәндә әти-әниләрең кемнәр булып эшли? Менә шулай ук иҗат белән бәйлеләрме, яисә инде эшчеләрме? Әти инде хәзер пенсияда, элегенде шофер булып эшләде. Авылда торалар. Әни шулай ук быел менә 55 яшь тулды, пенсияга чыгардык. Карамастан әле теге пенсияга чыктым дип, өйдә ятмый эшләп йөри. Җыр белән бәйле түгел инде алар. Юк, җыр белән бәйле түгел.
Синең менә җыр белән ошай кызыксынып, укырга керүләреңә, иҗат белән шөгыльләнүеңә ничегрәк карадылар алар? Biraz теге әзерәк инде каршыда булалар алар. Улым уйлабрак сөйлә инде неңне дип. Ул бит инде гел юлда авыр шулай диләр, но инде барып карыйм әле. Хәтта алар мине Казанга менә без инде башта Октябрьскийда музыкальный училище биткәч, Казанга киткәнне белмәделәр дә дисәм дөрес була инде. Алар риза түгелләр менә яракка китүемне. Менә хәзер бит син барыбер телевизорда алар күрәләрдер инде. Фикерләрен үзгәрттеләрме соң? Хәзер үзгәрттеләр инде. Хәзер нәрсә диләр? Ничек тегеләрен сөйләп бармыйлар, ишләреннән генә шатланалар дип уйлыйм. Инде синең абый апаларың бармы? Алар шулай ук җырга моңга бәйлеләрме, юкмы? Абыйда апада бар бер туганнар, мен инде төпчеге. Әйткәнемчә, төпчеге иң еракта. Апа белән абый семьялары бар, балалары бар. Аллага шөкер, алар Туймаз районында. Һәр көнне ялгышмасам, яңа җырчы, яңа җырлар барлыкка килә. Син гомумән моңа әзерме? Әзер инде без менә команда репертуарын эшлибез. Әле чыкмаган җырлары минем бар. Эшләнеп ята шейләр, аранжировкалар инде. Булай яңа репертуар өстендә эшлибез. Гомумән башка яшь артистлардан синең өстенлегең нидә дип уйлыйсың? Белмәйм, мин кешене кабатларга тырышмыйм. Шуңа күрә үземнеке һәм инде тамашачына шундый табарга телим, мине яратып кисеннәр. Шул. Син берничә ел сәхнәдә тәҗрибәң бар. Җавид Шакировлар белән дә эшләп карагансың. Калган башка артистлар белән эшләгәнең бармы? Бергә иҗат итәсезме? Итәбезне Соленкаларда очрашабыз, аралашабыз. Минем авылдаш Филус Кагиров. Без районны килем авылына бер авылдан. Казанга килгәндә алар каршы алдылар мине, аларга зур рәхмәт. Аралашабыз Барселонада. Менә 2017 елга планнар ниндирәк? 2017 елга менә әле февральдән безнең Аллаһ Сахаваттан баштан концертларда Октябрьский, Чишмә менә шул баштан якларында үзенең туган якта. Аннан соң инде әйткәнемчә Арча, Алексеевск бар, монда Татарстанга чыгабыз әкренә. Быел ТМТ каналы 5 еллыгын бәйрәм итә һәм инде быел апрельдә, 15 апрельдә ТМТV каналының премиясе узачак. Син моның турында ишеткәнең бармы? Катнашырга теләгең бармы? Ишеткән бар, рекламаны күрдем әле 5 ел буласын. Катнашырга кыласыңмы син нинди җыр белән? Катнашырга теләгем бар, но әле әйтүче юк. Белмим. Нинди менә халык нинди җырны сайлар иде дип уйлыйсың? Кайсы җыр син хәзерге мизгелдә ТМТV премиясендә катнашырлык? Шул сагынуны беләмдер инде, дип уйлыйм мин. Ни өчен дигәндә халык бөтенләре белән таныш. Шул җыр белән сине таныйлар индеме? Таныйлар, Концерт программасына килгәндә, ул башка программалардан, башка артистлардан аерыламы? Программа безнең театрализованнар инде. Безнең юмордан да күп юмор белән дәк бара инде. Юмор җыр биюләр биш. Тамашачы барыбер теге карый, бияли, аннарсын килеп сиңа әйтәләр бит менә программа матур җырлыйсың дип мактыйлар. Араларында бармы менә улым, дустым Алмаз менә шул җирләрне үзгәртергә кирәк. Тәнкыйть ишеткәнең бармы үзеңнең ягыңа? Бу бит программаны төзүгәч кенә менә киңәшәшәбез инде. Менә, например, безнең күздән башлана икән концертлар. Теге программа әзер була икән. Беренче концертта әлбәттә ул әзрәк ниерәк була инде. Аннан соң һәркем үзенең фикерен әйтеп, менә шулай төзелеп шомара бетә. Бер 3-4 концерт бергәннән соң аны уже шомара башлый. Шул тамашачында теге плюс-минус якларын тыңларга кирәк, эшләргә кирәк шуны. Бүгенге көндә килгән тамашачы минем концертка үкенеп кайтып киткәне юк. Менә шундый теге үз сүзендә була торган тырыш егет Алмаз, туңдың ахшаймы карап торам да. Өшүтте. Айса инде хәзер дуслар менә шушы мизгелдә без сезнең белән саубуллашырбыз. Әйтер теләкләрең бардыр бүгенге көн турында, бүгенге очрашу турында дусларга, тамашачыларга? Беренчедән зур рәхмәт ТМТ каналына, Барсмедиа компаниясына. Һәм инде менә барлык телевизор караучыларны шушы яңа еллар белән чын күңелдән котлыйм. Һәм инде минем иҗатым белән кызыксынган тамашачыларга бик зур рәхмәтне әйтәсе килә. Бердәм булып, бергә булып матур итеп яшик. Аннан соң инде зур сәламнар Туймаз районындагы туганнарга, дусларга, башсанга үземнең райондашларга, үзәкләргә һәм инде әлбәттә әби, бабайларга, стәрле башчакларына зур сәлам. Һәм әлеге мизгелләрдә инде без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Пока-пока.
Шоубиз тапшыруның корреспонденты Дамир Зинатуллин сезнең өчен кызыклы репортажлар туплап кына тора. Бу юлы ул сезгә танылган проект Балалы солянкадан кызыклы әңгәмәләр туплап кайткан. Татар эстрадасы йолдызлары кемнәр белән чыгыш ясаган, ниләр майтарган икән? Балалы солянка концертының сәхнә артында ниләр булган? Хәзер белербез, бергәләп карыйбыз. Сәлам достар, безнең команда бүген сезонның иң мөлаем концертларының берсендә. Без бүген нинди концертта әле? Балалы солянка! Әйе достар, без бүген Балалы солянка концертында һәм инде йолдызлы әти-әниләр, аларның чыгышларын, кызыклы мизгелләрне әлеге репортажда без сезгә күрсәтергә әзербез. Вадим белән Ульян инде әзерләр, алар берничә мизгелдән сәхнәгә чыгалар. Вадим, ничегрәк әзерлекләр? Дулкынланасыңмы? Балың хәле дулкынланган юк Дамир. Тиштеге үзем генә чыгып бер хәл, балам белән ничек эшләр микән, төрле уйлар килә башка менә. Ничек итеп әйтергә аңлатам ничек икән. Киемнәргә килгәндә карап торам инде, махсус менә Балалы солянкага әзерләнгәнсез, бу костюмыңда менә бу күлмәкендә туры китереп индәме? Концерт көнне җиткәч менә шушындый күлмәк киям диде. Әле безнең күлмәк костюмнар бер төстә. Аның күлмәге дә минеке шикелле иде. Менә ничек тә шушындый әйтәм, үзе баланың теләгенә каршы килмәдек инде. Жарымышының таулар бит-бит Үрелерде сілер бар әлі Яна күйіп, жырлап рәхәтләнеп Яшейсілер жерлер бар әлі Инде менә җырлап төштегез, атмосфера ничегрәк? Шундый күңелле әни әйтәм башта. Атмосфера инде бәйрәмдәгечә зал тулы, алкышлар зур һәм җырлау рәхәт. Бу бит үзенчәлекле солянка. Балалар катнашында шуңа күрә атмосфера гел икенче, ниндидер яктылык, кояшлы кәефләр, шундый атмосфера берки сәхнәдән. Күбрәк кичкенә балалар белән әти-әниләр җырлыйлар бит инде. Сез инде барыбер әни белән кыз булсагыз да инде зур кешеләр бит инде, олы кешеләр. Барыбер үзегезне башка төрле хис итмисезме? Комфортмы сезгә? Менә мине бүген күп кеше инде кичкенә балаларым белән сәхнәгә чыгар дип уйлаганнар иде. Кайсың балаларың диләр, мен әйтәм, әни белән, синең әниң җырлый бит әле. Әниң җырчы бит әле диләр, көлешәбез инде. Менә Лилия нинди бала булды ул? Нинди иде? Лилия бик акыллы бала булды, Аллага шөкер. Шуңа күрә үз көнен үз күрде дип әйтәсе килә, үзе күрде. Шуңа күрә бер авырлык китермәде, Аллага шөкер, йөзгә кызыллык китермәде. Моңынча киләчәктә дә бәхетле булып, сәхнәләрдә дә уңышларга ирешеп, балалар исән сау булып, шуңа күрә бәхетле тормыш көтсен аны дип телим. Минем балачагым гастрольләрдә узды бер сүз белән. İstemesiz hoşçaktır gayvarım İstemesiz aşıktır varım Sayramağız eli ızdırtıya İzlesiz bit kunil kuvarım İstemesiz tatmak varım İstemesiz kalpte yuvarım Uzunluğun da ağda yuvarım Girip şıraya acırvarım İstemesiz jüller tuğum jüller Kaytıp bilasızlık uğur Kamalda şıkıp isem iken Manasında isem buğur Бик күп бүләкләр белән төшеп киләләр Ландыш Имаҗанов һәм инде Әнвәр Таишев. Ландыш, менә бүген Әнвәр үзлегенә чыгыш ясады. Сез икегез бергә түгел инде. Син нык дулкынландыңмы? Мин бик нык дулкынландым, чөнки беренче чыгыш ясавы, җырга да биюгә дә җырган кеше түгел, шуңа күрә бик нык дулкынландым. Аның өчен дә булдырып чыкты. Бугай, Аллага шөкер. Ай улым. Белгәнемчә инде син әле аны үзең белән гастрольләргә алганың бар. Ни өчен аласың син аны үзең белән? Ну бик теге 3 көннән дә артык киткән була бит инде Башкирия якларына. Теге ничектер барыбер бит инде алар сагыналар, берсен булса да алып китсәм. Күстәйдән куркмыйсыңмы монда гастрольләрдә инде күп кеше күрә? Мин әле аны күптән түгел генә чыгара башладым. Халыкка элек бик теге качырадыр идем. Чөнки күстәю дигән әйбер бар. Ышанасың син аңаймы? Ышанам. Инде иҗатка тартылышы бармы Әнвәрнең? Иҗатка тартылышы бардыр дип уйлыйм. Җырга моңга бик оста, туганнан бирле җырлый дисәм дә була.
Менә үз аның әтисе дә иҗатка якын, син дә инде җырлап йөрисең бит инде. Менә шул юл белән китүен теләр идеңме? Мин белмим, үзен инде юл тели шулай булыр дип уйлыйм. Мин былай әйтерсең, тегеләй әйтерсең дип. Әнвәрдән сорап караган. Әнвәр, менә үскәч, әниең кебек, әтиең кебек җырчы буласың киләме? Әйе. Син инде садикка йөрисеңме хәзер? Әйе, җирәм. Анда җырларга өйрәтәләрме? Йөртәләр. Әниеңнең җырларын, әтиеңнең җырларын тыңлыйсыңмы? Ну, әйе. Бүген нинди җыр җырладың әле синден? Исәнмесез? Ул иң яраткан җырың синең. Әйе. Менә синең инде энек яшең дә бар, сеңлек яшең дә бар. Син аларга, әниеңә аларны карарга ярдәм итәсеңме? Әйе. Ничегрәк, нәрсә эшлисең? Мин әнигә аларны мультик каратам аларга, уйнатам аларны. Әрлисеңме кайсы вакытта тыңламасалар? Мин әнигә әйтәм. Минем уйлавымча, Ринат инде артист тормышына, артист ритмына әкрен генә керә. Ну, әкренләп кирип маташа инде, әйе. Шулай дип әйтсәм дә була. Дөресен әйткәндә, артист булачак кебек, әйме? Белмим, инде тормыш күрсәтер. Менә синең үзеңнең артист буласың киләме? Менә төгәл итеп әйт әле. Ну, әйе. Ни өчен? Менә каян күреп, каян белеп әйтәсең? Ну, әни җырлыйм, мин тоже хочу. Менә Ринат сорыйсым килә, Ринат булышамы менә өйдә эшләргә, энекәшне карарга? Әлбәттә инде шундый вакыт була, кайчак үземнең вакытым җитми. Әлбәттә инде Ринат безнең иң улы булышыбыз. Энекәшендә карап тора, әйбәт миңа да булыша. Башарга бергә пешерәбез, әйбәт түгел. Нәрсә пешерергә өйрәндегез инде? Каймак и пицца. Аның өстендә беренче көннән үк эшли башладык, Дамир, дөресен әйткәндә. Ләкин поддержка пока ләйсәнгә генә туа. Баянда да уйный дип инде. 2 яшьлек ярым баланы нәрсә әле шунда минем арттан кабатлаган булайын, шунда кулларын куйган булайын дип. Әлбәттә, кемдер булыша, кемдер мелодия биреп китә. Әлбәттә, кемдер 500 тәңкәне алып качарга да осталар. Газизем бул бердән берем булча алтын мәртәгем. Айлары түгел, еллары түгел, гомер буе күтәрмә. Иҗади гаилә, зур гаилә дип әйтергә була, ишле гаилә. Җыерга да авыр сезне кая йөрисез? Сәхнәгә дә чыгып киткәннәр инде бугай. Монда не все не по сценарию дип әйтәгем. Ралин икенче бүлектә генә чыгарга тиеш, ләкин без аны эзләргә киттек, үзең күрдең, караса, чыгып утырган рәхәтләнеп. Импровизация. Ралина, сине чакырдылармы? Син шигырь әзерләнеп чыктыңмы? Минем Чакырганнар икән. Менә инде сез бүген икәү җырлыйсыз, Ралина үзе генә җырлый. Нигә алай итәргә булдыгыз? Бергә 3, 4 чыкмыйсыз? Кем җавап бирә? Кайсыгыз? Ну, беренчедән безнең андый җырлар юк. Менә бөтен җырлар мәхәббәт турында. Бала белән мәхәббәт турында җырлап булмый. Шуңа күрә инде үземә бер шундый җыр яздырырга булдым инде алай берсә. Универсаль җыр. Әйе, универсальный, чтобы бала белән дә җырларга дуэт. Менә Эльвина бездә үсеп бара. Ул да бик җырларга теләге бик. Әле ул бүген сезнең белән чыгыш ясамый бугай, әйме? Юк, бүген чыгыш ясамый. Былай гына чыгып кирмимсең? Чыгып керә, апасын катлап. Алай. Принцесса. Ләйсән, менә инде сине күптән солянкаларда күргән юк. Ничегрәк атмосфера, башка төрлерәкме? Мин гомумән беренче тапкыр солянкада җырлыйм. Шуның өчен зур рәхмәт чакырган өчен. Но Сиңа, Дамир. Син булмасаң, обстановка чыннан да икенче, артистлар икенче. Мин эшләгән артистлар түгел, шуңа күрә бик ошый. Айрат, менә сиңа сорау. Эш кыз арасында, әйме, үзеңә бер поддержка булдырырга хыялланмыйсыңмы? молодец, бик әйбәт сорау бу. Моның өстендә беренче көннән үк эшли башладык, Дамир, дөресен әйткәндә. Ләкин поддержка пока ләйсәнгә генә туа. Менә әйтәләр инде, хатын-кызның характеры авыр. Аның турында син үзең дә беләсең. Сиңа авырмы менә, дөресен әйткәндә? Бүгенме? Мондамы? Гомумән, гаиләдә. Юк, что син сөйлисең? Игә кайтмаска кирәк, авыр булмый алай. Ничек инде алай? Уйнап әйтәм. Авыр түгел. Главное, бер-береңне аңлап яшәсәң, нормально. Аңлыйлар, балалар да тыңлый, хатын да тыңлый кайбер чакта. Кайбер чакта. Кайбер чакта. Тургайдан да уяндым, бер тотынып куандым. Тирә-ягы иркән кыр, күңелемә татлы җыр. Җырымда туган як, алтын бодай үскән чак, энҗе чаклар төшкән чак.
Икегез дә иҗат кешесе, әйме? Ике кызыгыздан берсен булса да артист итеп күрәсезме? Но менә Эльвина хәзер гимнастикага йөри, бик әйбәт. Ошый инде үзенә әйме, бәлки ул бир дип күрәм. Но җырлавы буенча да менә 3 кенә яшь булуына карамастан, җырларны бик тиз истә калдыра. Ул бөтен мультфильмнардан җырларны вообще бик рәхәтләнеп җырлый. Ралин да ул яктан молодец. Теге бию нәрсәләр ничек карый. Булай профессиональ артист итеп бәлки күрмимдер дә. Но Ләкин менә ни сәбәпле? Үзең менә шул өлкәдә булганга бөтен әйберне белгән ич. Беләбез бит инде нәрсә икәнен, ниме? Минемчә балаларга барыбер әзрәк бүтән белем бирергә кирәк. Эльвиннан үзеннән сорыйга әле. Эльвина, сәлам, ничек хәлләр? Ничек хәлләрең? Әйбәтең. Садика йөрисеңме? Җырларга йөрәнәсезме сез анда? Җырларга яратасыңмы? Нинди җырларны җырлап күрсәт әле безгә? Давай. Капка подовушки, капка подовушки, семью подивек, сами поигай там, паучки, щучки и потыта туташки варются. И да уку, птички собиваются. Капка подовушки, капка подовушки. Әле тиштиме кызым? Чыннан да артист инде, әйме? Бик матур дөресен әйткәндә. Мин яратмыйм җирдә кешеләрне, гайбәт җыеп синең көлгәнен. Мин кем диеп, үзең генә сөеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрне, гайбәт җыеп синең көлгәнен. Мин кем диеп, үзең генә сөеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Шул җырны син дә башкарасың. Сез бер Газалия белән дә, бала белән бит инде. Ул җыр ике төрле кабул ителә. Ни өчен икән алай? Ул шулай булырга тиештер дә инде ул. Балалар тарафыннан бит инде ниндидер җитди сүзләр ул үзенчәлекле булып башкача кабул ителәнсә булды. Оңайсызмы? Шәсе килә, туйдыңмы инде? Инде шул ук җитди сүзләрне өлкәннәр әйтсә, ул инде теге әйбәт гади кабул ителә. Балалар әйткәндә инде, балалар авызыннан ишеткәндә ул бик ничектер сәеррәк кебек һәм менә мәхәббәт турында җырласалар да бит. Мин сине яратам, сөям, шашып үләм һәм мин сине кич белән көтәм каен төбендә дип җырласа берәр бала инде. Ул җитди җыр түгел, шаян җырга әйләнә. Инде олырак берәр кеше җырласа, ул нормаль күренеш. Зәлия, менә сиңа монда курчакларда биргәннәр, моны кем бүләк итте сиңа? Мин белмим. Белмим, анда бер апа бүләк итте бит. Җырлаганнан соң сәхнә артында безне көтеп торып, менә шундый истәлекле бүләкләр бирделәр әле. Зәлия, син инде бүген җырлыйсың гына түгел, әле син бүген безнең алып та барасың. Ничегрәк менә алып барырга ошадымы, җырларгамы, бөтенесе ошадымы? Бөтенесен. Бераз каушадыңмы? Баштара каушадың багы? Монда әти күбрәк каушаган, әйме? Мин куркып беттем инде, не шуннан да дулкынлану көчле, җырларга чыгар алдыннан үзең өчен дулкынлансаң, хәзер инде икеләтә дулкынлану булды. Бала өчен дә дулкынланып, аның өчен борчылып сәхнәгә чыктым мин. Зәлия, тагын киләсеңме, тагын алып барырга, җырларга чакырсак? Әйе. Рәхәтләнеп инде, әйме? Әйе. Ничә елны нинди җырларга телисең? Икенче юлы иратма син түгелме? Ансы да шундый, әйме? Һәм шул җырны әйтә ул, иратма син түгел. Бәлки шуны җырларбыз. Тоташ кара кашлары, тырпайган колаклары, безне кризис дип куркыта. Концертны бушка алып бардырта. Инде беренчедән сезне котларга була, сез 3нче тапкыр әни булдыгыз. Әйе, Аллага шөкер, 3нче балам дөньяга туганга инде 8 ай вакыт үтеп китте. Улым Ильяс исемле. Менә Аллага шөкер көннәр айларның үткәне сизелми дә. Инде тиз арада сез сәхнәгә чыктыгыз. Монда инде тормыш иптәшегезнең дә ярдәме сизелә. Ул менә тиз арада сәхнәгә чыгуга ничегрәк карады? Ул ияләшкән инде. Без бит инде һәр хәлдә иҗат кешесенең шундый теге бер карагандалар сәхнәдә, бер карагандалар гастрольдә, бер карагандалар өйдә шундый тормышына. Әмма ләкин мин үзем гаилә кешесе, мин моны инде җыеш кабатлыйм. Мин мондый концертларым, мондый чыгышларым сирәк. Шуңа күрә мин монда рәхәтләнеп чыгып керәм. Ул да инде теге сирәк булгач инде рәхәт, җайлы, еш җибәрәсе юк. Шуңа күрә ул риза булып, рәхәтләнеп
Менә улымны да кичкенәсен бүген ул алып калды. Әле без башта гаиләбез белән чыгыш ясарбыз дип уйлаган идек. Ләкин кызганычка каршы безнең олы улыбыз хоккей белән шөгыльләнә. Ул бүген Түбән Новгородка китте. Аның менә хәзерге шушы минутларда ул шулай ук уен уйный. Һәм шуңа күрә аңа да уңышлар телисем килә. Киләсе елга Алла бирсә, бу проектның гомере узын булсын. Башка елларда да Алла бирсә, әле кичкенәсе үсеп килер Алла бирсә, әле бергәләп бик күп җырлар белән чыгарыбыз Алла бирсә. Эльвина, менә бүгенге чыгышка килгәндә зак әзерләндеңме, шигырь сүзләрен зак ятладыңмы? Куркасыңмы син? Юк. Сүзләрен ничегрәк Ул тиз өйрәндегезме? белән шөгыльләнә, спортивный гимнастика белән шөгыльләнә. Име кызым, тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең син? Скрипка белә. Ул сәхнәгә еш чыга, шуңа күрә аның өчен просто менә мондай зур тамашачы алдына чыгу, конечно, аның өчен әзрәк ни. Теге бандыраж дулкынлану биреп алды. Фирдус, ничегрәк хәлләр? Siz исәнмесез? Аллага шөкер, кәефләр әйбәт. Балаларны күргәч, кәефләр күтәрелде. Менә Вьетнамда әле ял итеп кайттык. Дөресен әйткәндә, кайткан көнне улыбыз 40 температура белән сирләде. Уфага килеп төштек. Инде Василия Фаттахованың ирене Илгизгә дустыбызга шалтыратып, инде больниста инде врачлар белән сөйләшеп, шулай итеп больницага яткырдылар. Хатын белән баланы бүген инде без чыгыш ясарга тиешик. Шулай да инде димәк безнең фамилия рәсем кергәч, мин инде үзем булса да килдем. Минем Алла теләсә телефонга яздырып инде хатын белән балага күрсәтерләр. Мин инде үземнең мотор җырларымны җырлармын. Бергә катнашасы килгәне, но баланы ширләгән баланы чыгарасы килми. Шуңа күрә инде Салкын дидеме, яисә акклиматизация дидеме? Дөресен әйткәндә аңламадым. Менә болай анализлар әйбәт инде. Шуңа күрә хәзер җайларым бара, Аллага шөкер, алып кайттык, уже бер ишкән больница ятты, алып кайттык хәзер Казанга. Әлегә Аллага шөкер, аппетиты әйбәт, шуңа күрә инде монда килмәдем кеше арасына. Раян әкрен генә үсеп бара, аның инде ул хәзер сөйләшә дә, баянда да уйный. Тагын нәрсәләргә өйрәндегез? Баянда да уйный дип инде 2 яшьлек ярым баланы нәрсә, әле шунда минем арттан кабат аган булайын, шунда кулларын безнең Инстаграмга да куеп бит, кулларын куйган була инде мин. Сез утырттыгызмы, үзе теләп утырды? Үзе теләп утырды. Каршыма утырды да, мин анарга гитаралар да бирдем, кичкенә гитаралар, гармоннар да бирдем инде. Гастрольгә барган сайын бер музыкаль кибеткә кереп, шунда төрле инструментлар алам, барабанда уйнарга ярата. Курайлар да бирдем мин анарга. Үзе не барабан уйный инде, күбрәк барабан. Син анан инде артист ясарга телисең. Юкмы? Аллаһ Тәгалә ничек язган, әгәр таланты бар икән, монда инде без хәлдән килгәнчә ярдәм генә итәчәкбез. Гадәттә, шоу-биз тапшыруның бу өлешендә сез рәхәтләнеп көлә идегез. Ә хәзер егетләребез Булат белән Раил уйландыра торган экспериментлар төшерә. Әйдәгез, карап китик. Әлеге ситуациядә сез нишләр идегез? ТМ ТВ телеканалының ВКонтактедагы төркеменә кереп, фикерләрегез белән уртаклашыгыз. Сәлам дуслар. Сәлам, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без бүген Паркхаус сәүдә үзәгендә Рөстәм Галиев белән социаль эксперимент төшерергә булдык. Бу социаль эксперимент та сиңа Рөстәм бик авыр роль уйныйсы булачак. Сиңа сукыр кеше ролен уйныйсы булачак. Бу пранк нәрсәдән гыйбарәт? Рөстәм, синең кулыңда 2 купюра акча булачак. Берсе 500 сум, икенчесе 50 сум. Син кешеләргә килеп, сез миңа 50 сумны ваклата алмассыз микән дип, аларга 500 сум бирәчәксең 50 сум урынына. Инде кешеләр никадәр гадел булуын без сезнең белән тикшереп караячакбыз бүгенге социаль экспериментта. Казаныбызда кешеләр гаделме, юкмы икән? Киттек.
Рөстәм, ничек булды бүгенге экспериментыбыз синеңчә безнең килеп чыктымы, юкмы? Әлбәттә килеп чыкты, бик охшады. Иң беренче куркытып торганы килеп чыгыр микән, булыр микән, нинди реакция булыр кешеләрнеке дигәндә. Ну, минем буенча, уйлавым буенча бик әйбәт булды. Казаныбызда төрле кешеләр бар. Әлбәттә кемдер булыша, кемдер мелочь биреп китә. Әлбәттә кемдер 500 тәңкәне алып качарга да осталар. Андыйлары да булды шул кызганычка каршы. Дуслар, шушының белән бүгенге социаль экспериментыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Пока. Шулай итеп, саубуллашыр вакыт та килеп җитте. Күңелле, продуктив эш атналары теләп, мин, Иркә, сезнең белән саубуллашам. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье. В Юркин-парк наступил ледниковый период. Грандиозный парк на стадионе «Казань-Арена». Теперь развлечений еще больше. Каток и бесплатный прокат коньков, 10-метровые горки и тюбинг. Первая в Казани трасса для зорбинга. Зимняя динотарзанка, квадроциклы и картинг. Любимые динозавры и другие зимние развлечения для всей семьи уже ждут тебя на стадионе «Казань-Арена».